судите болмадым. Розыгрыштырылган шармадым. Действительности мына юбилейный жыйыштырга турган багытта инде мен действительно тиги ишетсе. Мен сизди яратам. Мен хәзер кайтып китәм. Сезнең бит әле кайтасыгыз. Кайгырмагыз безгә. Мен уйлаган идем сезне чакырырга. Хәзер алай булай диләр, ярар инде мәтәм. Ярар, узар ничек дидем. Хәзер балалар иштеп алганнарда. Мен гылларны мәтәм бу алдыдыр дип телефон тотып килә, мәтәм точно алыйлар дип мәтәм. Ничек дип тойлый. Сезне күргәс би шок каттым кончыга. Бик зур рәхмәт сезгә. Сезгә. И балаларыма бик зур рәхмәт. Шундай зур сюрприз жасаганда. Подарок дисәң алып калам. Подарок булса